Хәерле көннәр, дуслар, хәерле көннәр, бакчачы дусларым. Бүген сезне помидор сортлары белән таныштырып китәсем килә. Гомумән, помидор үстерүнең серләрен әз генә аңлатып үтәсем килә. Помидор дигәч, без инде ачык грунтка утырта торган һәм теплицага утырта торган сортлар турында уйлыйбыз. Сортлар һәм гибридлар. Нәрсәләр алар сортлар һәм гибридлар? Димәк, сортлар алар инде чын помидорлар. Электән килгән, мәсәлән, бычье сердце, шуның кебек сортлар. Бу сортлардан орлыклар ясап була. Без үзебезнең иң кызыл, иң матур помидорлардан орлыклар ясый алабыз. Аларны елдан ел гел үз орлыгыбызны гына утырта алабыз. Гибридлардан орлыклар ясап булмый. Гибридлар алар кибеттән бер тапкыр сатып алып, утыртып, шул елны гына уңышын кулланып, ашап, шулай дип кенә ашый торган помидорлар. Бу инде барлык төр яшелчәләргә кагыла. Помидорларны ике төргә бүләбез. Теплицага утыртырга яраклыларны, димәк, ябык грунтка һәм ачык грунтка утыртырга яраклы помидорлар. Без ябык грунтка утыртабыз үзләре сөркәләнә торган помидорларны. Булар арасында булырга мөмкин индетерминантный һәм детерминантный сортлар. Булар нәрсәне аңлата? Озын булып үсә торган һәм кыска булып үсә торган помидорлар. Мәсәлән, Батяня сорты. Бу озын булып үсә, үсүдән туктамый торган шундый помидор. Ул инде безнең октябрь аена кадәр үсәргә мөмкин һәм көннәр җылы торса, шулай ук помидор да бирергә мөмкин. Инде кыска булып үсә торганнар, шулай ук теплицага да утыртырга мөмкин кыска булып үсә торган помидорларны. Алар инде ачык грунтка караганда бәребер зуррак булып үсәләр. 1 метр, метрда 20 сантиметр, 80 сантиметр, менә шундыйрак озынлыкта булып үсәләр. Бу помидорларга кертергә мөмкин штамбовый сортларны да шулай ук теплицага утыртырга мөмкин. Иң яхшы помидор сортларын әйтеп китәм сезгә. Үзем яратып үстерә торган, еллар буена сыналган помидор сортлары. Булар арасыннан иң беренче әйтер идем Батяня сортын. Бу бик яхшы сорт. Моны елда мин теплицаның 60-70% җиренә утыртам. Ул инде менә шулай ук менә шундый озынча булып үсә, бычье сердцега охшаган помидорлары бик күп була, уңышы бик күп була, үсеп туктамый торган шундый помидор. 2 метр ярым булып үсә, җепкә үрдерергә мөмкин, яки таякка бәйләргә мөмкин. Бу помидорны тәме дә тәмле, юка, кабыклы, шундый яхшы баллы сорт. Шуннан соң әйтер идем Тяжеловес Сибири сортын, Кенигсберг сортын, Сибирская тройка сортын, Клуша сортын, помидор сортлары инде бик күп, 100 пудов, русский размер, малиновый слон, черный принц сортлары үзегезгә ошаганын сайлап ала аласыз. Кыска булып үсә торган помидорларның орлыкларына штамбовый дигән сүз язылырга тиеш. Менә бу штамбовый дип язылган сүз, ул инде аның юан ботаклы, кыска гына булып үсә торган, бәйләми торган, шулай ук артык ян ботаклар чыгармый торган, теге посынковать итми торган помидор дигән сүз. Алар төрле булалар, төрле сортлар. Күбрәк очракта алар ранний сортлар булалар. Мин үзем дә сезгә ранний сортларны тәкъдим итәр идем. Безнең климатка туры килә торган сортлар, алар ранний сортлар. Без инде аларны июнь аенда ук, июньнең урталарында ук ашый башлыйбыз. Һәм шулай ук иртә өлгерешле булуларына карамастан, сентябрьләргә хәтле уңыш бирә торган помидорлар. Мин әйтеп узган сортлар арасыннан үзегезгә эзләп таба аласыз. Орлык сата торган җирләрдә була, күпләп сата торган урыннардан да алырга мөмкин, ваклап сата торган урыннардан да алырга мөмкин. Мин атап үткән помидор сортлары сатуда бар. Бакчачы дусларым, әлегә сезгә теләкләрем шушы. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.